Смотрите-ка, с башни Сүйінбике кирпичи выпадает. Сүйінбике манарасының авышуы турындагы хәбәрләр ким дигәндә елга бер килеп тора. Быел җәмәгатьчелек бу мәсьәләгә Эдуард Хайруллинның интернеттагы язмасыннан соң игътибар итте. Манара тирәсендә йөрдем, ярылган урыннары бар, кирпечләре купкан, аны төзекләндерергә кирәк дип яза ул. Без Казан Кремленә юл тоттык. Интернеттагы фотосурәтләрдәге кебек үк картинага юлыктык. Кайбер урында кирпечләре селкенеп тора, диварда ярыклар бар. Манараның хәле күпләрне борчый булып чыкты. Менә мин хәзер бина янына килдем. Ул кирпечләрнең шулай менә фундаменты аушалып тәгәрәгәннәрен күрдем. Ә бит инде менә хәзер күз, яңгыр ява. Безнең балаларыбыз, оныкларыбыз киләчәк буынга без исән сау бу манараны тапшыра алабызмы? Сүйінбике манарасының безгә билгеле һәм билгеле булмаган тарихы бар. 7 катлы манараның биеклеге 58 метр. Хәзер ул Казан Кремлендә федераль дәрәҗәдәге мәдәни мирас объекты. Сүйінбике манарасын Татарстанның Пизан башнясы дип атыйлар. 20 гасыр башына кадәр Сүйінбике манарасының авышканлыгы бөтенләй сизелмәгән. Әмма еллар уза тора, манара тигез генә утырмый. Узган ел аның авышканлыгы 2 метрдан артып киткәнлеге билгеле булды. Кайбер мәгълүматлар буенча Сүйінбике манарасы ел сайын 3,5 миллиметрга кадәр авыша. Үз тарихында манараны берничә тапкыр ныгытканнар. Шунсыз ул гасырлар буе сакланмас та иде. 1916 елда менә шундый тимер бил бау белән әйләндереп алалар. 40-нчы, 50-нче, 80-нче елларда да эшләр барганлыгы билгеле. 1998 елда фундаментын ныгыталар һәм манараның авуын туктаталар. Сейчас мы видим, что она как бы не в лучшем состоянии находится, особенно это видно в нижней части. Кремльнең үзендә дә Сүйінбикәгә ярдәм кирәк булуын таныйлар. Музей тыюлыкның баш архитекторы бина реставрациягә мохтаҗ ди. Чөнки хәзер аның нигезенә су үтә. Әдем кирпечләре арасындагы ак таш катлавын җимерә. Рөстәм Забиров безгә Сүйінбике манарасында булмый калган ремонт турында да сөйләде. Мы уже который год, в общем-то, об этом сигнализируем и обращаемся к институту Татинвестграждан. Төзекләндерергә кирәклеге турында без инде берничә ел әйтәбез. 2015 елда Татинвестграждан проекты оешмасы Сүйінбике манарасының төзекләндерү проектын әзерләгән иде. Шуннан соң Россиянең мәдәният министрлыгы анда хаталар тапты. Татинвестграждан проектларны төзәтергә тиеш иде, әмма эш тукталды. Кремльнең үзендә генә берни эшли алмыйлар. Реставрацияны лицензияле оешма башкарырга тиеш. Бу очракта ул Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау буенча дәүләт комитеты. Анда безгә Сүйінбикәнең хәле тутырыклы дип җавап бердиләр. Шулай да объектта ремонт булачак. Фундаментны ныгыту өчен план буенча эш башкарылачак. Авариягә каршы тору чараларының проекты әзерләнде. Якын арада подрядчы оешма эшкә керешәчәк. Геолог Айрат Латыпов 1998 елда Сүйінбике манарасын ныгытуда катнашучыларның берсе. Манарадагы үзгәрешләрне ул табигый процесслар белән бәйли. Кремльнең калкулыкта утыруы башка объектларга да тәэсир итә ди ул. Быел Кирмәннең бер ягындагы дивары какшау, соңыннан бер урында җир убылу да шуның белән бәйле. Кремль таулы урында тора, шуңа күрә мондагы зданиялар проблемалар бар. Кыш карлы булды, җәй яңгырлы булды. Шуңа күрә җир процесслар активизировались. Бу материалны әзерләгәндә Сүйінбике янында берничә тапкыр булырга туры килде. Манара янында туристлар күп, аның тарихи диварларына һәркем кагыла ала. Экскурсовод нам сказала, что если мы дотронемся до стены и загадаем желание, что это все сбудется. Ярар, манарага тотынып кына алганнан берни дә булмас. Әмма игътибар белән күзәтсәң, дивардагы ярыклар арасында тимер тәңкәләр, кагаз кисәкләре күренә. Ел саен Казан Кремлендә 3 миллион турист булып китә. Ә хәзер уйлап карыйк, аларның һәр берсе ярыкларга шулай тимер тәңкәләр тутыруын дәвам итсә, нәрсә булачак? Аның бөтен хикмәт нигездә. Нигезе менә бу президент сарай ягыннан шул төньяк көнчыгыш дидем бит. Шул якка авышкан бит ул. Менә шуны тагын да яңа ысуллар кулланып, хәзер андый технологиялар бар, яхшы итеп ныгытырга кирәк. Ул безнең горурлык. Сүйінбике манарасына караган сайын халык үзенең дәүләтчелеге шырын искә төшерә. Вообще первый раз монда, беренче мәртәбә килдем карарга. Красивое сооружение. Все очень хорошо и красиво. Старые такие, все ухоженное. Хәзер Сүйінбике манарасы туристлар өчен хезмәт итә. Республиканың мәдәни мирасны саклау буенча дәүләт комитетында әйтүләренчә, фундаментын ныгытканнан соң икенче этапка керешәчәкләр. Ул аның эчен һәм тышын төзекләндерүне күздә тота. Шуннан соң кунакларны эченә кертү ихтималын да инкар итмиләр.
Илгиз Шакуров, Игорь Романов, Ленар Хужиахметов, Лейсен Саитова, Яңа Гасыр каналы.